Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатыба койбір темалар турында кыскача. Йорчолда яшьләр клубы тагын бергә артты. Шәһәрдә теплица дип аталган объектны ачу тантанасы узды. Мәктәп укучылары махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен яңа елны якынайта. Ничек? 12 декабрьдә Россиядә Конституция көне билгеләп үтелә. Бу мөһим бәйрәм ул илнең төп канунын кабул итүне символлаштыра. Быел Россия Конституциясына 31 ел тула. Төп норматив хокукый акт 1993 елның 12 декабрендә бөтен халык тавыш бирү юлы белән кабул ителде. Шуннан бирле документ илебезнең һәр гражданинның мәнфәгатьләрен, хокукларын һәм ирекләрен яклый. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, 2005 елга кадәр 12 декабрь Россиядә эш көне булмаган шалык халкы бу бәйрәм турында белә һәм үз иле белән горурлана. Я бы хотела пожелать нашей стране, во-первых, процветания, смелости, мира, это обязательно. Ну и почему я люблю свою страну? Наверное, потому что я здесь родилась, тут исполняются мои мечты, и все хорошо. Моя страна нравится мне тем, что она очень добрая, очень справедливая и всегда за мир. Мы ни одной войны не начали и никогда ее не начнем. И если уж мы идем на какие-то действия, то это только на защиту своей Родины. И мне это очень нравится, я горжусь своей страной, я ее очень люблю. Я хотела бы пожелать, чтобы было чистое небо над головой, спокойствие, чтобы все родные и близкие, которые ребята служат у нас сейчас, нас защищают, вернулись все живы-здоровы. Йорчолда яшьләр клубы тагын бергә артты. Бүген теплица дип аталган объектны ачу тантанасы узды. Ул 38-нче комплекста 54-нче гимназия янында урнашкан. Анда 12 яшьтән башлап яшь үсмерләр шөгыльләнә ала. Тәрбияләнүчеләрне һәм хезмәткәрләрне котларга шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та килде. Мондый вакыйганың безнең төшерү төркемендә читтә калдырмады. Һәр артистка хас булганча 10 яшьлек Азалия Такиуллина чыгыш алдыннан җырлап карый. Теплица яшьләр клубына ул күптән түгел генә йөри, ләкин монда шөгыльләнү кызга бик ошый. Мин 2 ай монда йөрим, мин җырчы булам. Мин мәктәптә татар җырларны җырлыйм. Озак вакыт бина ташланды хәлдә була. Быел бирдә капиталь ремонт үткәрелгән һәм 45 миллион сумлык яңа җиһазлар сатып алынган. Здесь полностью заменили систему электроснабжения, водоснабжения, теплоснабжения, воздвигли проемы, где-то, наоборот, расширили помещение для того, чтобы это стало большим хореографическим залом, большим актовым залом и центром притяжения для молодежи. И все, что делаем, все это история, и все, что стало, это сделано для вас, дорогие друзья. Гости приходят и уходят, остается хорошее помещение, которым хочется заниматься, современное, теплое, уютное. Яшьләр клубына 12 яшьтән башлап балалар йөри ала, барлык дәресләрдә бушлай уздырыла. Анда җырлыйлар, гитарада уйныйлар, барабан белән уйныйлар и тагы хореографическая студия, анда алар бийләр. Бирдә шулай күп функцияле зал, вокал кабинеты, арт-зона бар. Яшьләр клубына 38-нче комплекста яшәүче яшьләр генә түгел, башка микрорайонда яшәүчеләр дә йөри ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хәрбиләр өчен яңа ел бүләкләре чалның 1 һәм 12 мәктәп укучылары махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен сюрприз ясарга булган. Нәрсә яңа елны хәтерләтә? Дөрес, мандариннар. Бүген аларның барысында алгысызлыкка һәм госпитальгә озату өчен тартмаларга тутырдылар. Толырак киләсе сюжетта. Һәр баладан берәр мандарина, ләкин күп кенә укучылар бер юлы берничә дәнә алып килгән. Тәнәфес вакытында укучылар тулы сыйныфлар белән цитруслар җыю өчен кәрзиннәр һәм тартмалар куелган почмакка бардылар. Көрәшче өчен яңа ел дип исемләнгән акциядә булачак 1 сыйныф укучылары да, мәгариф учреждениесен тәмамлаучылар да катнашты. В нашей школе объявили акцию о сборе мандаринов нашим бойцам на специальной военной операции. Таким образом, я хочу поддержать наших бойцов. Я хочу, чтобы у них было новогоднее настроение, чтобы они
тоже отметили Новый год. Мандариннар өчен кәрзиннәр янында хат тартмасы да тора. Балалар яңа ел алдыннан хәрбиләрне котларга һәм аларга яхшы сүзләр язарга карар иткәннәр. Мы им красивым почерком написали письма. Вот. И чтобы они эти в окопах письма читали, приятные слова, мы им все это отправляем. Мы всем классом писали новогодние поздравления солдатам. Сугышчылар өчен посылкаларны шулай ук 12нче мәктәп укучылары һәм укытучылары да җыйды. Ләкин укучылар һәм укытучылар мандариннар белән генә шикләнмәделәр. Бүгенге көндә сугыш кырында булган безнең солдатларга күчтәнәш иттереп мандарин, төрле баллы тәмле әйберләр җыеп әзерләделәр. Алар берничә көн эчендә бу акциягә кушылып бик күп менә шушындый продукциялар алып килделәр. Мандарин инде ул бәләкәй кояш, без үзебезнең йөрәк җылысын шушы кояш белән бергә солдатларга җиткерергә һәм аларның тизрәк туган илләренә, туган нигезләренә һәм гаиләләренә әйләнеп кайтуларын теләп калабыз. Волонтерлар киләчәктә дә сугышчыларга ярдәм итәргә ниятли, мәктәпләрдә дә төрле акцияларда катнашырга әзерләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы булсын өчен Яршалыда Белорус аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Бу юлы чалаларга нәрсә тәкъдим итәләр, алга таба күрсәтербез. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Җылы сыйфатлы аяк киемнәре, өске кием һәм төрек текстиле сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Шумы, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 9 по 14 декабря. ТЦ «Рин», первый этаж, остановка «Глобус». Ой, идет кто-то. Ну что, дорогие мои, готовы отправиться в мир сказок? Ну тогда следуйте за мной. Вас ждет настоящее новогоднее чудо. А куда идти? Театр кукол на новогоднее представление и спектакль про медведя, который не верил в Деда Мороза. Руки вверх бар представляет 24 января в рамках юбилейного тура концерт группы «Воровайки». Легендарные хиты шансона на Сюмбике 40. Подробнее на сайте napchel.rvbar.ru.